Очередной выездной семинар-совещание на базе Кадыровского сельского поселения. Семинар Кадыр авылы җирлегенә караган спорт эшлекле комплексы белән танышудан башланды. Биредәге тау чаңгысы базасы бөтен республикага танылган. Моннан тыш от спорты белән шөгыльләнү мөмкинлеге дә булдырылган. В сельских поселениях это, конечно же, ветеринарное обслуживание. Район полностью обеспечен и покрыт. Семинар программасы буенча катнашучылар ветеринар хезмәт күрсәтү бинасы белән дә таныштылар. Әлеге пункт 5 авыл җирлегенә хезмәт күрсәтә. Кадырда яшәүче цыгановлар хуҗалыгы күпләрдә кызыксыну уятты. 3 баш терлектән башланган ферма бүгенге көндә 17гә кадәр җиткән. Шуның 5-се савым сыер. Бүтән гаилә белән эшлибез, кече фермага акча алдык тагын, менә шуннан бирле бөтенебез бергә эшлибез. Семинарда катнашучылар Кадыр мәктәбе эшчәнлеге белән дә таныштылар. 11 еллык белем бирү учреждениесендә 82 бала укый. Әлеге мәктәп республика күләм фән олимпиадаларында уңышларга ирешүче һәм дәүләт имтиханнарын яхшы бирүче укучылары белән дә үрнәк. Спорт белән дә яратып шөгыльләнәләр. Икенче ел инде мәктәптә агросыйныфлар эшли. Укучылар бик теләп авыл хуҗалыгы тармагы үзенчәлекләрен үзләштерәләр. Үзләренең мәктәп бакчасында бәрәңге, борчак кебек культураларны үстерәләр. Икенче ел инде мәктәптә агросыйныфлар эшли. Укучылар бик теләп авыл хуҗалыгы тармагы үзенчәлекләрен үзләштерәләр. Үзләренең мәктәп бакчасында бәрәңге, борчак кебек культураларны үстерәләр. Профессор математик Фәнил Таймасовның эшчәнлегендә онытмыйлар биредә. Аның хөрмәтенә аерым истәлек почмагы да булдырганнар. Семинарда шулай ук әле быел гына сафка бастырылган башкарма комитет бинасы, фельдшер-акушерлык пункты, мәдәният йорты эшчәнлеге белән дә таныштылар. Кадыр авыл җирлеге эшчәнлеген район башлыгы да уңай бәяләде. Эшләгән кешегә бөтен җирдә дә хезмәт итәргә мөмкинлек бар. Кадерләр алар һәр вакытта да үзенчәлекле хезмәт җыючан халык булды. Хәзердә шул үз тормышлары белән яшиләр. Монда безнең агрофирманың зернотагы да сакланган, монда агрофирманың мастерскойлары да сакланган, трактор, машин тракторный парклары сакланган. Шуңа күрә эшлим дигән кешегә эш бар. Җирлек башлыклары семинарының пленар өлеше мәдәният йортында дәвам итте. Биредә районның икътисади социаль үсеше, Кадыр авылында башкарылган эшләр һәм алдагы елга билгеләнүче планнар хакында фикер алыштылар. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.